Kitap bilim şişmehi. Kitaplardan da kitabı dərislik. Башкортостан мәктәптәре өчен дәреслектәр туган әдәбият, туган тел, Башкортостан тарихы, Башкортостан географияһы, Башкортостан халыкларының мәдәнияте һәм милли мәктәптәр өчен рус теле дәреслектәре. 40 елдан ашу был уку әсбаптарын әзерләүдә Рәсәйнең милли мәктәп мәсьәләләрен гыйльми тикшерү институтының Башкортостан филиалы төп урында тота. Ошонда біз 15 кеше, 10-га якын галим эшләй. Шуларның арасында 8 кандидат наук, 2 академик, аспирант. Филиал ул үзе бер русча әйткәндә кузница кадров. Ошо филиалдан бик күп кеше укып сыгып кеше булган. Профессордар, доктордар бар. Улар өчен ул үзенә күрә бер терәк булган безнең филиал. Милли мәктәптәр институты филиалы дәреслекләрне кат-кат эшкәртү, үзгәртү, эзләнүләр менән төрләндереп тора. Яңа уку программаларына ярашлы региональ компонент, ягъни туган як тарихы һәм әдәбияты, экология һәм мәдәнияте менән бәйләп язылган уку әсбаптары бик кирәк. Шул ук вакытта мәктәптәрдә укытучылар менән һөйләшкән сакта дәреслекләрнең җитешмәве, әүвәлге заманда ук басылган, рухи яктан искергән, тузган китаплар күреп гаҗәпкә калабыз. Бигрәк тә был хәл башкорт теле һәм әдәбияты, Башкортстан мәдәнияте һәм Башкортстан тарихы дәресләрендә еш күзәтелә. Җавапларда төрле һәм буталсык, җитешмәй, килеп җитмәгән, һорагайнык булманы. Ни өчен менә мин укытучылардан һорайм, ни өчен һезгә дәреслек җитешмәй? Һез бланкаларда тутырмайһығыҙҙыр, заявкалар бирмәйһегеҙҙер дип әйтәм. Юҡ, заявкалар да бирәбеҙ, алар үтәлмәй дип тә яуап бирәләр. Башкортостан мәктәптәрендәге дәреслекләрҙең 70%-ын етештереп торган Башкортостан милли мәктәптәренең ғилми тикшеренү институтын беҙ бик сәйер хәлдә күрҙек. Беренсенән, институт бик туҙған, эш урындары уңайһыҙ, тығыҙ. Икенсенән, дәреслек авторҙары ярты йылдан ашыу, былай ҙа наҡыҫ ҡына булған эш хаҡында ала алмай интегә икән. Минфин бөгөнгө көндә Министерство финансов беҙгә мөмкинселек бирмәй эшләргә. Аңламай унда ултырған беҙҙең ағайҙар. Беҙҙең эште аңламайҙар. Беҙ милли мәктәптәр өсөн дәреслектәр эшләйбеҙ. Улар уны аңламай. Бөгөнгө көндә Мәскәү беҙҙе финансламай, финансировать итмәй. Менә шул бигерәк тә йөрәккә төшә инде. Беҙ шулай күпме ыдаларға тейеш икән. Беҙгә ярҙам итергә теләгән кешеләр бар. Иң беренсе нәүбәттә Роза Гафаровна Буканова. Ихлас ярҙам итергә тора, тырыша. Байдавлетовҡа ул бер генә мәртәбә кермәне бит беҙҙең мәсьәлә буйынса. Однако әнә шул финанста утырған ағайҙар бик тә ҡаты утыралар. Беҙгә йөҙҙәре менән әйләнмәйҙәр. Кабинет министровта утырған ағайҙар да уйлашалар. Ишмуратов, Халәф Хәлфетдинович, Кусибаев Буранбай Рафкатович тырышалар. Нисектер менә ошо тупиковый положение дип әйтәйек инде, сығыуы, финанстарҙы емереп, хәл итеүе улар өсөн дә нишләптер еңел түгел. Сөнки беҙ нигеҙҙә Мәскәүгә ҡарайбыҙ. Мәскәүгә ҡарағас, уларға еңел түгел. Беҙҙең етәкселәргә лә еңел түгел бергә ярҙам итеү. Нисектер хәл итергә кәрәк. Ләкин беҙ Мәскәүгә эшләмәйһегеҙ, беҙгә эшләйһегеҙ. Беҙ Мәскәү шулай итеп ҡуя мәсьәләне. Беҙҙең аҡсабыҙ юҡ. Һеҙ Башҡортостанға эшләйһегеҙ, Башҡортостандың милли мәктәптәренә эшләйһегеҙ, Башҡортостан һеҙҙең өсөн аҡса тапһын. Улар шулай ҡуя. Филиалда әҙерләнгән китаптар бөтә Башҡортостан мәктәптәре өсөн бик кәрәк. Башҡорт, рус, суаш, удмурт, татар мәктәптәрендә өйрәнелә торған ерле материал, үҙебеҙҙең туған яҡ, тәбиғәт, сәнғәт, мәҙәниәт тураһында дәреслектәр шунда ижад ителә. Улар етешмәй, көндән-көн уларға һорау арта, институт яҙмышы ҡыл өҫтөндә. Дәреслектәр эшләгән, менә шундай учреждение ул беҙ. Һеҙ рус теле буйынса ла, башҡорт теле, культура, Башҡортостан культураһы буйынса ла, тормош һабаҡтары буйынса ла менә беҙҙә бит ултырып эшләй ала кеше.
Әлифбалар, менә искеһе лә, яңаһы ла ошонда эшләнә. Ошо стена методика, ошо стеналарда эшләнде, башкорт теленән дә, рус теленән дә методика. Туган әдәбият барыһы ла, менә без уларны һанап үткәндә күрһәттек инде, төрле тип мәктәптәр өчен дәреслектәр. Рус мәктәбе өчен. Уларның шишмәһе ошонда. Шишмәһе ошонда, моны йәелдерергә кирәк, зурайтырга кирәк. Вайымһыз карарга ярамай бүгенге көндә. Нишләп мин 3 ел буе хәзер кабинет министрына протянутый менә шулай кулымды һуҙып барырга тиешмен. 3 ел шундай состояниела бит хәзер. Кайһы гына мәктәптәргә барма, без үҙебезнең дәреслектәребезгә юлгабыз. Безнең дәреслектәр кәрәк. Без уларга булган урындарыбызда элек, мәсәлән, методик ярдәмдар күрһәтә торгайнык. Бүгенге көндә безнең зарплата алмау аркаһында, командировкаларга сыҡмау аркаһында мәктәптәрдә һәрбер укытыусы үҙ ҡаҙанында ҡайнай. Ә Мәғариф министрлығы һәрбер мәктәп өсөн ярдәм күрһәтеп йөрөй алмай. Бындағы, мәсәлән, Өфөләге ғилми методик үҙәк тә, ҡала районына буйһонған ғилми методик үҙәк тә беҙҙең республика мәктәптәренә тейешле методик ярдәм күрһәтә алмай. Ул методик ярдәм бөгөн шул тиклем кәрәк, сөнки бүгенге көндә белем биреү усағы, бүгенге көндә шул усаҡта ҡайнап йөрөгән уҡытыусылар сит ил технология селтәренә, сит ил технологияһының үрмәксе ауҙарына сырмалып, ҡайһы технологияны бүгенге көндә һайлау өсөн улар баш ваталар. Эйе, күпме мәктәптәр, күпме уҡытыусылар ошо институт ғалимдәренең методик ярҙамына мохтаж. Башҡортостан мәктәптәрендә уҡытыуҙы яңынан ойоштороу эшендә лә Милли мәктәптәр ғилми тикшеренеү институты һәр ваҡыт алдан барды. Һәр төрлө лицей, гимназиялар өсөн яңы программа, яңыса уҡытыу, инновацион методтарҙы барлау, сит ил уҡытыу технологияһын беҙҙең ерлектә тейешле урынын табыу йәки кире ҡағыу бөтәһе лә тәжрибәле ғалимдар өҫтөндә, уларҙың белеме һәм ярҙамы менән эшләнә ине. Тоташ ғилми тикшеренеү институты эшмәкәрлеген тотҡарлауҙы заман ғәфү итмәйәсәк. Тағы ла бер проблеманы әйтеп китергә кәрәк. Менә әгәр ҙә ошо авторҙар, ошо филиал ябыла икән, ошо авторҙар юҡҡа сыға икән, Мәғариф министрлығы үҙенең мәктәбенең киләсәге тураһында ҡайғыртам икән, уйлайм икән, менә ана шул проблема килеп баҫа. Был дәреслектәрҙе бөгөн генә килеп йәш хеҙмәткәрҙе ултыртып, бөгөн генә ошондай дәреслек сығарып булмай. Бөгөн генә ошондай һүҙлектәр сығарып булмай. Уларҙы тәрбиәләргә кәрәк, уларҙы өйрәтергә кәрәк. Ул тәрбиә, ул өйрәтеү, ул теге дәреслек сығарыуға күнегеү, дәреслектең технологияһын, дәреслек сығарыуның методикаһын өйрәнер өсөн 10 йыл кәрәк. Менә ана шуны беҙҙең хөкүмәтебеҙ, беҙҙең етәкселәребеҙ, республикабыҙҙың етәкселәре аңлай микән, төшөнә микән? Әгәр беҙҙең филиалды япһалар, менә минең иманым камил, мәктәптәр дәреслекһеҙ ҡаласаҡтар. Сөнки бөгөн мәктәптәргә таралған бөтөн дәреслектәрҙең 70% беҙҙең филиал тарафынан эшләнә. Арҙаҡлы мәғрифәтселәребеҙ Фатима Мостафина, Земфира Сәхипова, Ләлә Саяхова, Кәбир Зәкирйанов, Вәлип Сәншин, шулай уҡ Миндебай Юлмөхәмәтов, Хәсән Тулымбаев, Әхмәр Аҙнабаев, Рәшит Әл-Мөхәмәтов һәм башҡа авторҙар ошо филиалда тәжрибә туплаған. Шуға күрә мин тартынмайынса әйтә алам, мине бер кем дә инҡар итә алмаясаҡ. Мына бөгөнгө мәктәптәрҙәге дәреслектәрҙең 70% беҙҙең филиал тарафынан сығарыла һәм сығарыласаҡ. Ләкин ҡайҙандыр, әйтәйек, юғарынан төшкән ошо бәғерһеҙлек, юғарынан төшкән ҡайҙандыр шәфҡәтһеҙлек, ул беҙгә ҡағыла. Беҙҙең күңелдәребеҙҙе ҡатыра. Ул беҙҙең аша уҡытыусыларға бирелә. Уҡытыусыларҙың күңелен ҡатыра. Уҡытыусы үҙен әгәр ҙә шундай ярҙамсыһыҙ тойһа, уның бит шул тойғоһо, шул хисе, шәфҡәтһеҙлек хисе уҡыусыға, балаға күсә. Беҙ бит киләсәкте балаларҙа күрәбеҙ бит инде. Үҙебеҙҙең киләсәк тормошобоҙҙың иң матур биҙәктәре беҙҙең балаларҙа бит инде һаҡлана. Шуға күрә беҙ Башҡортостандың
яңы гражданинын тәрбиелеген сақта ана шуға біз иқтибар итәк ине. Чөнки біз киләсәгебезнең әйтәйек сәсәндәрен үстерәбез, киләсәгебезнең язучыларын үстерәбез, киләсәгебезнең укытучыларын һәм рух, моң, сәнгать әһелдәрен үстерәбез. Шуңа күрә уларның күңелен рәнҗетмәһәк ине, катырмаһак ине. Шуңа күрә менә мин үзебезнең республикабыз хөкүмәте президентыбыз исеменә шундай мөрәҗәгать менән сыгыш яһар инем. Безнең филиал яшәргә тиеш. Әгәр дә безнең Башкортстаныбызның киләсәк мәгарифен күз уңында тоткан сакта, безнең филиал ул яшәргә тиеш. Безнең филиалның бит 500 мең акса елына безгә ул җитә. Әгәр дә менә дәреслекте минем 70 мең тираж менән сыгарганнар икән, ошо минем дәреслекте 70 мең тираж менән 40 тәңкәнән һалган көндәле 2 миллион ярымдан ашып китә. 2 миллион ярым акса безнең филиал өчен ул 5 ел яшәү дигән һүз, 5 ел иҗат итү дигән һүз. Мин түгел, бөтен филиалыбыз 5 ел яшәрне ошо бер китаптың гонорарына. Туган телдәрне үстерергә дип әйтәбез бит инде. Туган телдәр ул кайда үстерелә һуң ул? Туган телдәр улар мәктәптә үстерелә. Туган телдәр менә балага үзеңнең халкың, үзеңнең телең, үзеңнең илең турасында һөйләп, уларның күңеленә рух, моң, тойгы халып, ана шулар бала күңелендә үсеп сыга бит инде. Бала күңелендә шытып сыга. Шуңа күрә ул туган телдәр үстерүне без ошо мәктәптән күрәбез, мәктәптә әзерләйбез, мәктәптә тәрбияләйбез. Ул туган телдәрне үстерү өчен менә ошо китаплар, ошо дәреслектәр, ошо һүзлектәр укучыларга кирәк, укучыларга кирәк. Дәреслек язу. Был эшкә әүвәл-әүвәлдән төпле белемле, якты фикерле мөгаллимнәр баҙнат иткән. Бөек укытыусыларның дәреслеге ярдәмендә бернисә буын белем алган. Шундый укытыусыларның береһе Мәрьям апа Гыймалова, башҡорт әҙәбиәте дәреслектәре авторы. Милли мәктәптәр институты Башҡортостан филиалы ҙур хеҙмәт күрһәтте, ҙур эш күрһәтте. Үҙен танытты Мәскәү күләмендә. Бөтә Россия буйынса филиалдар бар бит инде. Якут филиалы булды, татар филиалы булды. Башҡорт мәктәбенең бит положениеһы аның башҡа мәктәптәргә ҡарағанда, башҡа республикаларға ҡарағанда, беҙҙә бит башҡорт мәктәбенең положениеһы бик ҡатмарлы. Беҙҙә бит тейешле иғтибар бер ваҡытта булғаны юҡ. Башҡорт телен уҡытыуға, башҡорт теле бит инде бер ваҡыт бөтөнләй туҡтатылды бит инде, уҡытылманы. Кем башҡорт телен теләй, атасы теләйме, шуны һорап инде. Атасылар теләһә уҡыта, теләмәһә юҡ. Аны уҡытыу да мотлаҡ түгел кеүек инде. Бер һүҙ менән әйткән ваҡытта, әгәр дә башҡорт телен уҡытырға теләгән уҡытыусы булһа, ул инде нисек тә һаҡлап ҡала. Мәҫәлән, Силәбе өлкәһендә бер уҡытыусы үҙенең ауылында шул башҡорт мәктәбен һаҡлап ҡалған. Башҡа ауылдарҙа башҡорт телен уҡытырға теләмәгән булһалар да, шул уҡытыусы барып анда һөйләп китә инде. Аңлатып китә, башҡорт мәктәбен, башҡорт телен индерергә кәрәк дигән фекерҙе пропагандалап йөрөй инде. Бөгөн дә беҙгә күп райондарҙа шулай да инде. Менә әле лә шулай бит инде. Менә беҙҙең башҡорт мәктәбе закондан тыш һымаҡ инде ул. Ул незаконно рожденный һымаҡ инде. Шундайыраҡ бер бала һымаҡ булып йөрөй инде. Йәтим бала һымаҡ. Аңа иғтибар юҡ. Ә менә ул үҙебеҙҙең халыҡ тарафынан да юҡ хәҙер иғтибар. Сөнки беҙҙең халыҡты бит инде бигерәк тә милләтселектә ҡурҡыттылар бит инде. Милләтсе. Телде ярата милләтсе. Менә Рәмиҙе алып ҡарайыҡ. Рәми бит инде иҫкиткес патриот, иҫкиткес интернационалист. Ул бит бөтә кешелекте яратҡан ҙур йөрәкле шағир бит инде. Шул бит башҡорт теле булмаһа, милләт булмай тигән идеяны бит инде ул үҙенең шиғырҙарында яҙҙы. Бөтә ижады шул тел менән илгә бәйләнгән. Теле юҡтың ғына иле юҡ дигән һүҙҙәре генә ни тора. Әлбиттә, тел беҙҙең яҙмышты, республиканың яҙмышын билдәләй торған фән бит инде ул. Иң төп фән беҙҙә. Ләкин аны алай итеп ҡарамайҙар бит инде. Башҡорт теле ауылдан сыҡһаң бүтән кәрәкмәй итеп ҡарайҙар. Ул бит һөйләшеү сараһы ғына түгел тел. Тел бит ул аңды үҫтереү сараһы, аҡылды үҫтереү сараһы, баланың шәхесен тәрбиәләү сараһы. Ул бит әхлаҡ тәрбиәләү сараһы бит инде. Ана шул телдең тәрбиә биреү сараһын, аҡыл йәһәтенән үҫтереү баланы, аны кеше итеү сараһы икәнлеген аңламайҙар, бер ҙә аңламайҙар шуны кешеләр.
Менә шундай кешеләр бар, шундай балалар турында язалар бит инде. Аларды хайвандар, бүреләрме алып китеп балаларды аларга тимәй, шунда үзләренең арасында үстерәләр. Шундай хәлләрдә язалар бит инде. Ана шул балалар 10 елдан соң, 15 елдан соң табып алды кешеләр арасына кайтаралар, ләкин ул кеше була алмый, һөйләшә белмәй. Ул бүре кыяфәтендә була. Бүре кебек ашай, бүре кебек яшәй, бүре кебек ырылдай. Менә акыл җәһәтеннән тел булмаһа кеше үсмәй бит инде. Менә шуны аңламай бит ата-әсәләрдә. Ни өчен хәзер наркомания, ни өчен хәзер менә авырулар, спид кебек авырулар тарала яшьләр арасында. Телевидение нәмә күрһәтә. Менә булар бөтәһе безнең ерлегебездән, телебездән, милләтебездән, ата-әсәбезнең теленнән аерылгандан килә. Гөреф-гадәтләребездән аерылгандан килә бит ул. Әгәр дә без шулай мәктәпсез, телһез итеп тәрбияләйбез икән баланы, алар буш булалар, аларда сенсорный голод диләр инде. Менә аларда шундай рухи ярлылык, рухи аслык, аларда потребность, теләк туа. Менә ниндәйдер нәмә менәндер күңелде тутырырга, бушлыкты тутырырга, күңел бушлыгын. Менә шуны күңел бушлыгын тутырыр өчен алар арак сәләр. Шуның өчен инде барып җитәләр наркоманияга, исереп бөтенләй акылсыз булып йөрергә мәҗбүр булалар. Нәмә аны мәҗбүр итә? Менә аны мәҗбүр итә безнең телгә булган мөнәсәбәтебез. Ата-әсәләр дә аңламай. Ну безнең газетаны укыйдардыр инде безнең югары органнар. Кайһы бердәре укымайдар күрәһең. Менә Башкортстан газетаһында Хаструшникан агай дигән бер мәкалә чыкты. Шул газета, шул мәкаләдә әйтелгән, министр белән һөйләшкән газетаның бер хезмәткәре. Ул сораган инде, газета алдыраһыңмы агай? Ул әйткән, юк, мин башкортча укырга яратмайм. Башкортстан газетаһын алдырмайм дигән. Үзе министр бит инде. Шуннан артабан инде ул, менә һин газетада эшләйһең, менә минең турында язганың юк. Килеп сыгар минең янга кабинетка, минең сейфта бит инде табылыр инде, анда күңел асып утырырга ла була бит инде дигән формула әйткән инде. Эсәргә лә сәйдә бөтәһе табыла бит инде кабинетта утырып. Шунда һөйләшер инек, минең турында мәкалә языр инек дигән фикердә әйткән инде ул. Шуңа журналист язган. Хаструшникан агай дигән мәкалә. Менә безнең министерствода шундай кешеләр утыргас, телде яратмаган кешеләр утыргас, телде кире кага торган, игнорировать итә торган кешеләр утыргас. Бұл кешеләрдән нәмә өмет итәргә мөмкин, нәмә көтәргә мөмкин. Ни өчен һуң безнең менә югары органнарда шул телде белүен, шунда эшләгән кешеләрнең тел белүен талап итмәйләр икән. Нигә менә Казанда тел белүде талап итәләр, югары органнарда эшләгән кешенең. Шул республиканың телен белергә тиеш. Ә бездә бит инде телде белмәй, яратмай, мин башкортча укырга ти, үзе башкорт министры була шул. Башкорт кеше, үзе эшләй дип утыра. Сөнки безнең хәзер һуңгы елларда бит инде мәктәптәр бөтенләй бетте диярлек. Бик аз гына урыннарда калган мәктәп. Шуның өчен инде балалар, укымаган балалар килә хәзер. Улар башкорт телен белү генә түгел, ярату гына түгел, хәтта алар менә Паустовскийның үзе бар инде шикелле, яңылышмасам, Паустовский. Ул үзенең телен белмәгән кеше, үзенең телен яратмау гына түгел, хәтта аны күрә алмай торган, аның дошманы булып үсә дигән. Башкорт теле укытыла дип без әлбәттә мактанып һөйләйбез, ләкин унда 100 мәртәбә язганнардыр инде газетала, 1000 булмаһа. Һәр вакыт язылар, 2 сәгатьлек, аднага 2 сәгатьлек укыту планы белән эшләй мәктәптәр. Алар руслашкан балалар, детсадталар русса, мәктәптәләр русса укыган балалар хәзер башкорт теле кергән, аднага 2 сәгать эчендә башкорт телен үзләштерә аламы бала? Әлбәттә үзләштермәй. Ә менә инде тиешле сәгать бирергә мәгариф министерствоһы ни өчен уйламай? Ни өчен аңа тиешле сәгать бирмәйдер учебный планда? Был бит инде көлү генә бит был. Был бит телдән көлү. Был бит укыту тип күз буяу гына бит инде. Шуннан һуң гомумән инде безнең республикала башкорт теле нә караш, мин әйтермен түбән дип. Югары дип әйтә алмыйм инде. Менә без әлбәттә мактанабыз, 14 телдә укытабыз дип. 14 телдә укыту бик һәйбәт. Был әлбәттә безнең киң күңелле Мортаза Габайдулловичтың бик киң күңелле булуы һәм бик шундай юморт булуы, кешелекле булуы аркаһында инде. Бик һәйбәт, ул безнең хуплайбыз, әлбәттә һәйбәт.
Мен үзем дә командировкага йөргән вакытта шул нидәрдә сугыш телләрен, мордва телләрен буенча туган тел укытыламы дип командировкаларда һәр вакыт шундай мәктәпләргә барып, сезгә туган телде укытырга кирәк дип сөйләй торгайным. Шул көннәр менә хәзер килеп җитте. Бик аны яхшы, ләкин без шул вакытта үзебезне онытырга тиеш түгелбез. Менә безнең мөкиббән китү турында бер шагыйрь язып чыккайны. Менә шул безнең мөкиббән китә торган гадәт бар бит инде. Без шул хәтле асык күңелле, шул хәтле безнең күңел бай, шул хәтле без юмарт. Без үзебезне онытабыз да куябыз. Шундай безнең башкорт халкының гадәте турында йыр да бар. Ултыралы утыргычка аякка янталмаһын. Безнең хәтер калса калсын, безнең хәтер калмаһын. Biz менә башка милләтләргә барыһын ала кунаксыл, без юмарт, без карайбыз, әйбәт. Хәзер бездә 14 телдә укыту бик әйбәт. Менә укыталар, украин телендә укыталар, мордва, суаш телендә бик зур безнең уңышлык бар. Шул вакытта тик без башкорт бар икәнен онытып китәбез. Үзебезне онытабыз. Үзебезне онытмаска кирәк инде бит инде шулай ук. Ә менә алар хәзер укыталар 100%, аларның балалары теләгән балалар техникумында мәктәпләр бар, укыйлар. Менә украинцлар 70 мең украинец бар бездә, алар үзләренең телендә укыйлар. Бездә иң күп Россия Федерациясында иң күп украин мәктәбе безнең республикада. Бу бик зур уңышлы инде, бик зур юмартлык, күңел киңлеге, безнең милли характерыбыз шундай бит инде. Ә менә үзебезне онытып китү инде. Менә шул кунаксыл булып, теге элек бит инде кунак сакырганда балалар карап яткан. Хәндереннәнме кайдан кунактың ашаганын карап утыргандар. Кунактан калса ашарһың дигән ата-әсәһе балага. Һәм бала кыймактан ашап беткәнче карап яталар, карап утыралар бер yerдән. Ашап бетерделәр дип кычкырып җибәрә теге кыймактан аңган ашаган вакытта. Менә без дә шуның хымак юмарт булып китәбез дә, үзебезне онытабыз да, ә безнең башкорт үз телендә укый алмый бит. Менә бит нәмәләр эш тора. Безнең Илеш райондары, Дүртөйле райондары, Балтас райондары, алар бит бик матур итеп укыта башлаган башкортча. Менә шуны бит Пермь өлкәһеннән килгән Хабибуллин дигән обком секретаре бөтен мәктәпләрдә яптырып китте бит инде. Менә бер кешенең белән безнең башкорттың милләтенең язмышы хәл ителә. Милли проблема менә шулай хәл ителә бездә. Теләмәй икән ниндәйдер Хабибуллин ул мәктәпләрдә яптырыла куя. Ә мәктәпләрдә башкорт телен индергәннәр нидәргә шул Илеш районнарына ниндәй матур укыталар, ниндәй матур укыйлар, ничек балалар ярата инде. Үзләренең башкорт икәнлеген алар беләләр. Аларда генетика менән халынган, генетика уже каны менән һиңгән. Туган телгә мәхәббәт. Ул бит шулай кан менән бирелә. Кан менән бирелә. Өлкән укытучының был фикердәрен ишетү еңел түгел. Әмма кызганыска каршы, уның аяныслы сүзләрендә әсе дөрестлек бар. Күптән түгел Өфөлә башкорт теле һәм әдәбияты укытучылары йыелды. Улар телде һәм әдәбияты укытуның алдынгы өлгеләре менән, уй-фикерләре менән уртаклашты. Башкортстан милли мәктәпләре гыйльми тикшеренү институты галимнәре был сораның уртаһында булды. Безнең башкорт теле һәм әдәбияты дәреслектәре калышмай дип әйтер инем. Чөнки төсле һүрәтләр бирелә, рәссамнарның эшләре бирелә, улар буенча эшләргә мөмкин. Ләкин безнең китапларның кагызы хары төстә. Менә шул ак төстә булса, бигрәк тә һәйбәт булыр иде балаларга. Минем шундай тәкъдимем. Йөкмәткә ягына безнең дәреслектәр артта калмаганмы? Йөкмәткә ягына бигрәк тә менә Әхмәр агай Азнабаевтың дәреслеге 7нче сыйныф башкорт теле безгә охшай. Шул тиклем аңлайышлы итеп бирелә, балалар яратып укыйлар. Ләкин мин артабанғы менә бу китаптарга тагыла гыйльми тикшеренү институты хезмәткәрләренә талапсанрак карарга, уларда тәрәнрәк йөкмәткәле итәргә һәм дөнья күләмендәге менә электрон китаптарга теге стандарт уку легенә кимәленә күтәрергә дип тәкъдим итер идем. Дәреслектәге тәрбияви моментка корылган күнегүләр менән ишеттем. Һәм бу бигрәк тә миңа ярдәм итте инде, дәресте йәнләндереп җибәрде, уңа сагу бизәк дәрестәне. Шулай да мин менә ошо дәреслектәргә халыктың рухын уятучы киләсәге турында кайгыртучы күнегүләр кертәләр дип һәйбәт булыр дип уйлыйм. Бик утышлы әлбәттә дәреслекләрдән күп төрле булуы, ләкин әле бездә башкорт теле һәм туган әдәбияты дәреслектәре бик төрле түгел. Мәсәлән, әле генә Рифат Ариф улы Азнабаев сыгарган дәреслек буенча дәрес
берип сыкты. Сәйит Батталовтың да bunday дәреслеге бар. Ләкин бөтә сыйныфтар өстендә bunday альтернатив дәреслектәр юк. Укытучыга хайлап алу мөмкинлеге әле җитешмәй. Киләсәктә менә шундай иҗади эшләүче укытучы өчен альтернатив дәреслектәр булса, укытучы үзе хайлап алса, укучыларыбызны актив үстерүгә булышлык итер ине. Мин нимә әйтмәкчемен? Башкортстан мәдәнияте һәм башкорт мәдәнияте. Рус классларында Башкортстан мәдәнияте программасы буенча эшләйбез. Ул башкортларның мәдәниятен дүйемрәк төшенсә бирелә инде. Башкорт мәдәнияте, башкорт класслары өчен унда башкорттың мәдәниятен бөтен нескәлектәр менән өйрәнәләр укучылар. Бына бу кайберәүләр буны бик дөрес аңламай. Борынғы һаман башкортлар нисек булган, нисек ашагандар, искәндәр, киенгәндәр, менә шуга игътибар биренкерәйләр укытучылар. Әлбәттә, бу этапты үттек дип уйлыйм мин. Хәзерге көнгә кайтырга кирәк. Һәм башкортларны хәзерге көндә, хәзерге көн талаптарыннан сыгып, мәдәниле итеп тәрбияләүдә күз уңында тотырга кирәк. Бына бу бик кирәкле мәсьәлә. Шуннан соң дәреслектәр булмау әлбәттә укытучыларга бик кыенлыктар тудыра. Чөнки был укучы кире әйләнеп кайтмай был классларга. Дәреслек үтте икән был ел, үтте лә китте. Һәм күп нәмә шунда торып калды дигән һүз. Шуның өчен дәреслекләрдә ятьләтәләр сыгаруды безгә бик файдалы булыр иде. Дәреслектәр гомумән бар ул, тик улар җитешмәйдер. Бана мәсәлән безнең 6нчы класска дәреслектәр юк. 200 балага бер дәреслек менән эшләп утыргандар да бар. Мин үзем турында гына әйтмәйм, башка мәктәпләрдән дә мин хәбәрдармын. Чөнки мин метод берекмәнең җитәкчесе буларак үзебезнең. Башка укытучыларның исеменнән дә һөйләп торам әле. Шуның өчен безгә иң беренче кала мәктәпләрендә лә, авыл мәктәпләрендә күп укучылар хәзер тырышып, тырмашып, туган телдәрен өйрәнергә тырышып яталар. Уларга ярдәм итәргә кирәк. Дәреслектәрне килтерергә кирәк. Элекке замандар үткән хәзер. Безнең китапханаларыбызда ла, китап магазиннарыбызда ла, балаларның үзләренең өйләрендә лә туган телебездә дәреслектәр күбрәк булган иде. Чөнки ошо китаптардан улар үзләренә нур яалар, күңелләрен байыталар, рухын байыталар. Шуга безгә бернинди дә мохтаҗлык булырга тиеш түгел дәреслектәр буенча. Ебәрһендәр инде бына шул. Китапханалар тулыландырылган инде. Китап магазиндары һыгылып торган ине кәштәләре уның. Шул вакытта без шатланыр идек. Укучыларыбыз үсеп китәр, нурланып китәрләр иде. Минем теләкләрем шул. Безнең галимнәребез эшләй ул, эшләмәй түгел эшләйләр. Тик улар тагыла төрләндеребрәк программалар төзегәннәр иде. Бына безнең калала бит 3 сәгатьлек программалар бар. 3 сәгатьлектең үзенең берничә юнәлеше бар. Телде белгәндәр бар. Яхшы белгәндәр бар. Азарак белгәндәр бар. Һәм бөтенләйгә белмәгән балалар бар. Бына шуларда 3 төрле альтернатив дәреслектәр булса, тагыла һәйбәтрәк булыр инде дип уйлыйм мин. Өфө калаһындагы бик бай китап магазиндарының бере Черниковка бистәһендәге Уч коллектор. Уның китап магазины бөтә илдән йыелган искиткеч төрле уку әсбаплары белән тулы. Тик Башкортстан китап нәшриятендә дөнья күргән китаплар гына бында һатылмай икән. Уларның урыны складта һәм туранан-тура заявкалар буенча гына район мәктәпләренә ебәреләләр. Безнең махсус һорау буенча бында безнең дәреслекләрнең кайһы бирләре төзелде. Очень часто спрашивают учебники по культуре Башкортостана. А так вот писатели, поэты, художники, потом искусство, вот театры, музеи вот города, республики, вот именно их истории, вот на эту тему очень часто спрашивают дополнительную литературу, очень часто. Потому что сейчас в школах учителя задают рефераты детям писать, то есть приучают их к самостоятельности, а литературы такой, к сожалению, мало. Мало. Еще она у вас не продается, да? Ну, может быть, даже ее и нет. Может быть, даже и так. Нас вот спрашивают, единственное, что мы рекомендуем, в основном, где вот собран хороший материал, это энциклопедия Башкортостана, ну и вот словарь-справочник по культуре. Ну, это мизер. Да, там мизер, там, конечно, информация очень маленькая. Кызык та, кызганыч та күренеш хасил булды түгелме? Бер төркем галим язган дәреслектәре өчен эш хакы ала алмай интегә. Мәктәпләрдә дәреслек җитешмәй. Китап магазиннарында кирәкле дәреслектәр һатылмай. Нәшриятебез бөтә заявкалар буенча китап басып тора. Басылган китаптар кайдалыр ярты юлда юк була. Дәреслек яза торган галимнәр урамда кала.
Туҡта, сеү, дәрес бара. Балалар дәреслектәр алған. Улар һабаҡ уҡый. Бәлки бөтәһе лә һәйбәт хәл ителер. Балалар уҡытыусы ҡуйған һәр һорауға ихлас һәм дөрөҫ яуап бирергә тырыша. Ә уларҙың һорауҙарына, ғалимдәрҙең, дәреслек авторҙарының һорауына ихлас һәм дөрөҫ яуап ҡасан, ҡайҙан, кемдән ишетелер?